hem bu Bişli Show. Bugün bizde mahsus çıkarılış. Bugün bizde konakta Zile Zinnur'na. İsəmisiz. İsəmisiz. Hem de bizden bugün Zile bağa karşı bizden yana proyektinin katlaşışları Slavatix diyen Şep YouTube proyektinin yıldızları katlaşacak. Hem bugün bizden birinci katlaşışımızın mında şahrasımız kile Seyde. Seyde selam. Kim mında? İsəmisiz değil mi? İsəmisiz. Seyde bizden elige bağlar başlasına yürüyük. Lakin şulayda biz adı bugün mektep partisi arkına oturttuk. Ne anın yaşına turup ile durgan birini rezerledik. Seyde oturmaya mında otur. Seyde bizden ne şunday şartlar var. Bir sana hazır birim, sana anı okurlar gerek, hem tügel etip başkarırlar gerek. Değil mi? Mine, Zile Zinnur'nımızı sizge. Bu resimde A harfine başlanğan sözlerini bilgilen. A harfine başlanğan nindi resimler var. Mine şu resimlerini bilgilerge gerek. Seyde, mine bu resimlerden qaysiları A harfine başlanır? Arbuz. Ben sana ruçki bilen bilgiler koyayım. Qaysiları A harfine başlanır, şunu bilgiler koy. Kızlarga bir ne kadar vakit verirler, hem sonundan biz tekşiremiz. Qaysi dürüst bilgilerden eken. Seyde, sen kimle kostümünde kiydinsin biz yerine? Yolbarız. Yolbarız mı desin? Yolbarız ne işleşti? İşte işleşti. Korkam seninle. Seyde, sen bu yolbarız kostümünde biyisin mi, jırlısın mı? Jırlıyım, iyiyim. Seyde, sen bizge jırlarken bir kursat alasın mısın? Eyde kursat edelim. Boğaz kazını bibesin, basmasan min basam. Boğaz kazını bibesin, basmasan min basam. Senin baskan üzerine mi de giderim basam. Senin baskan üzerine mi de giderim basam. Boğaz kazını bibesin, basmasan min basam. Boğaz kazını bibesin, basmasan min basam. Epipenin koloşların aşağı koluymuş masam. Epipenin koloşların aşağı koluymuş masam. Молодец. Ederiz başta Seyde'nin yukarı. Biz Seyde ekminde bazı sözler A harfine başlanır. Arbuz, avtobus, apelsin. Молодец. Dürüstten de bu resimlerde metnine 3 predmet A harfine başlanır. Hamsin arada bir dürüst bilgilerin. Siz ne kılışık? Benim bara tek bir güne söz A harfine başlanan. Çünkü bu arbuz değil, karbuz. Ege. Bu apelsin değil, eflisun. Ege. Şuna göre bara tek avtobus sözüne Bara tek- benim A harfine başlanır. Eğer de biz Tatarca qarasak, bizning elbette baradik avtobus sözüne A harfine başlanır. Eğer Rusça qarasak, bizning avtobus, arbuz hem apelsin. İkinizniki de dürüst. Dürüst Dürüst, tugul deb ayta olmayım. Şuna göre her iki komandaga da birer bal beriladi. Bugün sen Salavatix'ta komandasına bir bal alıp keldin. Rahmet başarılarız. Hem Zile Zinnur'un siz yaşlı bir bal. Güzel. Devam ederiz. Hem bizning birinchi sinf Shiratdagi Slavatix proyektining qatnashuvchisi Aysha. Aysha selam. Kim bunda? Selam. Nechun hallaring Aysha? Eyler. Ayda o'tir maktab partasi ortida. Aysha, sening shunday motor kostyuming, sen kim kostyumida bizning yonga kelding? Men keldim kostyumda Rossiya. Rossiya kostyumida kelding. Ayda sen Slavatix proyektida qatnashuvchimi? Bir kişi. A siz nima yillar jurnalisiz? Akibene jırladık biz. Tavan jırladık. O kalaşına ilendik. Әйе, әлі тағын проект кысаларында бик уяңа жырлар үйренерсіз. Һәм безгә матур жырларны жырлап, башкарып күрсәтерсез. Без дәвам итәбез, һәм безнең беренче сыйныф математика. Әйшә, син математика фәнен яратасыңмы? Eyler. Бик яхшы. Алайса, менә бу бирем нәкъ синең өчен. Benim için değil çünkü ben matematikаны yaratмыйм. Ләкин хәзер искә төшерергә кирәк булачак. Kvadrat килеп чыксын өчен һәр рәсемдә ничә кисемдә ясарга кирәк?
Аларның тамгаланышын әйт. Сезгә бер тигез вакыт бирелә, кызлар. Ясап бетерергә һәм исемнәрне әйтергә. Булдымы, Әйшә? Әйдәгез Әйшәнекен тикшереп карыйк. Ничек исемнәре бу исемнәрне әйтеп китәбезгә? Кышкырып, хәрәкәт. Әйе, нинди хәрефләр ул? Дөрес әйтәсең. Әйе. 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 Молодец. Әйшә биремне бик түгел һәм дөрес итеп башкарды. Син Салаватикслар командасына тагын бер балл алып киләсең. Мин дә бик тырыштым. Зилә Зиннурны сез дә бик дөрес башкаргансыз. Димәк, сез шулай үзегезгә тагын бер балл эшләдегез. Гомуми исә 2-2. Biz devam ederiz. Hem bizning ikinci sınıf Eylene Dünya. Bizning şiratdagi qatnaşışımız Baxtiyar. Baxtiyar kim bunda? Selam. İsəmisiz? Nişan xəllərin Baxtiyar? Sen bizga shunday model kostyumdan kelgansan. Kim kostyum olsun bu? Ayu kostyumidan kelgansan. Baxtiyar, sen bu kostyumdan nima proyekt tashiysan? Salavatikslар degan proyekt tashlaydi. Zilya boshlang'ich ostida g'amalga qo'yila turgan ham bugun YouTube'da eng populyar bo'lgan proyektlarning birisi Salavatik proyektining qatnashuvchisi bugun birida. Baxtiyor, bizga seni motor deb yig'laganingni, bilganingni bilamiz. Biz YouTube'dan seni qarab boramiz. Hamda bugun birida maktab programmasining qadar bo'limini tekshirib qarayapmiz, mi? Ham seni birinchi so'rov Eylene-Dünya'dan. Eylene-Dünya fanida. Смотри, missiyamda zadание berib. Hozir mana ham Zila Zimurova sizga. Zila, ikkinchi sinf Eylene-Dünya. Siz o'qigan maktabda shunday fan bor edimi o? Окружающий мир деп аталайды. Татарча түгел, русча, некоторые дәресләрен хәтерлим. Анда шул авачлар, гөмбәләр һәм безгә махсус көндәлектә һава торышын билгеләп барырга кирәк иде. Мин аны ай буе билгеләми идем. Аннан соң 31 көнне ничек булды әле көн дия без бөтен гаиләбез белән уйлап, анда кояшлар, болытлар ясап утырам инде, фантазия шунда ук шигеләйди. Ул вакытта интернет чыгып киткәндә кереп карап булмый шулай. Бабай хәтерләмисем, якшәбе нинди һава торышы булды. Кояш идеме, яңгыр идеме дип йөрдем инде артларымнан шул көндәлегне күтәреп. Димәк, син мәктәптә укырга үзеңнең зирәклеген, тапкырлыгын һәм уйлап чыгара белүең шул вакытта ярдәм иткән. Һәм бүген миңа калса безнең Салават Кутра һәм Сабантуй журналларында да бу бик ачык чагыла һәм биреме дә нинди бит аны кара менә монда язылган. Бу гүмбәләрнең исемнәре нинди? Хәтерләсәм, Салават Кутраның махсус саны шушы гүмбәләргә багышланган. Дөрес әйтергә кирәк, һәм без журналны әзерләгәндә бик күп мәгълүмат беләбез, беләсезме? Мәсәлән, гөмбәләр турында икән, без үләбетә гөмбәләр өйрәнә башлыйбыз. Уенчыкларның төрендә, тарихында ачыклыклар. Ләкин журнал чыгаргач, ул белемнәр дә кайдыр китә. Юкка чыга. Менә хәзер тикшерәбез инде Зилә. Журнал чыгаргандагы белемнәр ярдәм итәрме? Әллә инде икенче сыйныфта Эйләнә-Dünya дәресендә алган белемнәр ярдәм итәрме? Биредә безнең 3 төрле гөмбәгә ук күрсәтелгән һәм шушы 3 төрле гөмбәнең исемнәрен билгеләргә кирәк. Татарча, русча. Татарча да ярый, русча да ярый. Бахтияр, ничек синең хәлләрең? Безгә беләсең шундый уятка калырга куркам бүген. Чөнки 2 журнал чыгарам, 23 мең тираж белән диме, һәм үзегә 2нче класс программасын белән. Мин дигән куркакка калырга, бөтен учлары белән су. Миңа калса безне карашы тамашачылар уйларлар инде. Ничек инде Василә алдан Зиләгә биремнәрне бирмәде Юк, бирмәде. Беренче күрәм. Әйе, сорады Зилә. Дөресен әйткәндә, ул миннән сорады, күрсәт инде. Әзерләдем. Әйе, мәдәм юк, барысы да дөрес булсын.
Biz dürüst söyleyişim şöyle. Hem balalar da hazırlanmıyor, hem bizden zile de hazırlanmış şekilde. Bugün lekin kurganlarımız 50'ye kadar haller çıkışır. Köpeler bula-bula. Bizning qatnashuvchilarimiz hazır, ham biz hozir tekshiramiz. Baxtiyor, aytaylik, sening dudumbalar bo'lib chiqqanida. Aytib ketdim. Ak gümbe, Ayı. hamur, Ayy, lisichka. lisichka dumbasi. Ayy, buyuk durust Baxtiyor, молодец. Barısını durust belgilagansan. Min de tanıştım, kim ne bilse oğlum, ben bunu sözlüsü Ayy. Onun sobada neydi kalın. Namısı şıgın gümbə sanıydı, bir motor gümbə, yorman gümbə, aşarğa yaramıl avulu, uzaqlığa kirek, bir motor kızıp tırap bulsadı. Əmrəmına ətəş gümbəsi deyilər. Rusya olmaqdır, lisichka deyib atalar. Ətəş gümbəsi lisichkadır, indi anlaşılmıyor. Lakin şulay. Lekin anlaşılmasa da sizning ikingizning de javoblaringiz durust. İkinci sınıf neticeleri bo'yicha ise ishga ish. Ham 3-chi sinfda bizning qatnashuvchimiz G'oliya. G'oliya kir qizim. Isanmisiz? Isanmisiz. Ayda o'tir. G'oliya, sen nega motor kostyumdan kelding bizga bugun? Kim kostyumi ol? Germaniya Granger. Kimsin u Germaniya Granger? O Garri Potter'dan bir kız. Bir qiz, ayya. G'oliya, aytaylik, sen bu kostyumdan nega topshiriq olib borasiz? So'rab ketaylik bizga. Zlodinjam. Narsalar turida olib topshiriq? Biz Qozon parkına boramiz da ham men turli hayvonlar turida suylayman. Do'stlar, bu jonivor ne deb o'ylasiz? Mesela G'oliyaning ishiga yo'q ekan, u bir afsinaydan chigaytasini desang, Hamur. alhamor deb aytadi, ona oshig'aymi. Mening eng yaratgan afsina bu, men hozir kengashmalarda yiqish qo'llanaman. U bitkan tuz deb aytadi. Demak, tasavvur bitgan, sizlar do'stlar bitkan tuz desangiz, borsa aytib bo'lacak. Anlaşıldı. Demek bizning G'oliya Sabantoy jurnalida turmushga oshirila turgan Uzuv dunyo proyektining olib borishisi. Ham bugun Salava tekstlar bilan birga onun biriga keluvi ishga qo'l tugil. Chunki Ziliya bizning shulay kishi yashdagi maktab bolalari ishini chiqarila turgan Sabantoy jurnalining da bosh muharrirasi. Bizning o jurnalda tag'in boshqa turli proyektlarda bor. Shulay Ziliya, qayerdasan bu proyektlar? Bir ko'p turli proyektlar turmushga oshirib, vesilasi o'zi shularning ko'plarini olib borasiz. Uni bik yaratamiz biz sultonni. Бәлкім сен біздің театр үшін міне деген драматург боларсың, Алла берсе. Шуның белән безнең тапшыру тамам. Лайклар куярга онытмагыз. Ул Һөнәр сайын проектының алып баручысы, авторы дип әйтергә мөмкин, чөнки ул бик шая егет. Ул атна сайын берәр һөнәр иясенә барып, аңа төрле кайвакыт бик уятсыз сораулар биреп, аны дөрестлекне, ашыклыкны кертергә тырыша һәм үзенә һөнәр сайлый. Ул кая гына булмады. МЧСка да барып кайтты, Шәһәртарашханәгә дә, табибларга да, һәм әле аның барырга теләгән һөнәрләр бик күп. Шуңа күрә ул бу эшне дәвам итә. Шулай безнең спортка багышланган махсус ярыш мәйданы дигән сәхифә бездә бар. Демәк, балалар журналында спорт төре турында укый алалар, әле QR код ашасы тамаша кереп, рәхәтләнеп өстә мәгълүматны YouTube каналда видео аша карыйлар. Тәҗрибә бар. Здорово, Азамат, правда? Бигрәк шәп булды, профессор Мороз. Бик кызыклы фәнни әйбер Фәнни проект, фәнни проект. Анда без татарча һәм русча да өйрәнәбез. Ул проект аша аны без күптән түгел үзгәртеп куйдык. Һәм балалар да бик сорый, һаман берсен күрсәтсәм, бер видеоны күрсәтсәм, тагын дип сорыйлар. Шуңа күрә біз бу эшне дә дәвам итәбез. Мин сөйли башласам туктатып, бу шуңа күрә зинхар туктат, чөнки бүгенге көндә Салават һәм Сабантуй журналлары
tarafından ondan артык видео проект тормышка ашырыла. Бу бик күп жоңгыры сөйләп тә әйтеп тә булмый, иң мөһиме балага кызыклы һәм файдалы булуы телибез. Һәм инде шушы проектларның барысының да башында торган, шушы проектларны илһамландыручы, барысында алып бара торган Зилия белән без бүген нәкъ менә шул проектта катнашучы балалар белән үзара белемнәрне Дөрестән дә мин бары тик кушып, аны карап кына алып баручы, чөнки минем бик зур командам бар. ярар инде. Менә шулар эшли бетне эшли мин түгел, дуслар. Мин алкышларны да кабул итеп утырам. Шуңа күрә хәзер алкышлар кемгә булыр белмим, Салаватикстаргамы, әллә Зиләгәме? Әйдәгез дәвам итик. Рус теле 3нче сыйныф. Русский язык. Разберите слова по составу. Березонька, березовый, березка. Сорау. Сорау. Әйе. Нәрсә бу по составу ул теге корень. Әйе, корень суффикс окончания дигән сүз. Минем әле кызык укымый, мәктәптә, шуңа күрә мин әле моны үтмәдем. Шуңа күрә син кызыңа ничә яшь? Кызыма 4 яшь. Шуңа күрә мин 4 яшь. 4 яшьләрнең программаларын беләм. Ләкин бүген без нәкъ менә синең үзеңнең мәктәп елларында булган, туплаган белемнәрне тикшерәбез. Миңа калсанда бар да әйбәт булачак. Юк. Безнең бирелгән вакыт чыкты. Кызлар, Зилә, син нигә шулай серле елмаясың? Чөнки менә ул вакыт мине уятка кала торган вакытым килеп җитте. Все-таки 3нче сыйныфта. Нормально син әле түгел. Нормально. 3нче сыйныфта Әйе, 3 тапкыр дип тиешенчә генә башкардың бөтен белемнәрне. Мин дә тамыр кореннәйме? Бу сүзнең нигезе булган хәйдәр. Димәк, бу очракта безнең 3 сүздә дә бер төрле тамыр, ул берез, димәк. Шуннан соң мин хәтерлим, суффикслар алар яңа сүз ясалышы өчен җаваплы әйбер. Дәвам итәбез. Оник һәм к суффикслары минемчә яңа сүз ясаганнар. С помощью вот этих суффиксов образовалось новое слово. Да. Рус теле дәресендә татарча сөйләшеп утыра дибалар. Әйдә русча сөйләшәбез. Березовый. Вот я тоже думаю, что здесь корень тот же самый берез. Ов, благодаря ему у нас получается новое слово, поэтому я думаю, что это суффикс. Березов, есть такое слово, да? Нет такого слова. Вот он позор. Так, ладно. Мы это все вырежем, конечно же. Нет, мы это оставим. Конечно же. Мы это оставим? Ух. Может, остановишься уже? Нет, ты ничего не слышала, я тут исправляю. Оказывается, ов это у нас окончание. Ага. И тоже окончание. Прекрасно. А вот березка, я тут уверена, что к это суффикс. Молодец. Вообще неправильно. Ни одно слово правильно не разумно. Уважаемая Фия Хатовна, я очень люблю русский язык и Ты литературу. учительница по русскому, да, в школе? Я ее так люблю, я же на Олимпиады ходила. Ты лучше бы это не говорила. Понимаешь? Я какие-то места занимала по русской литературе. Самое ключевое – какие-то. Я так люблю учиться. Но Я я... учимся титры ставить, я это тоже слышу. Әйдә, Парлакер Фия Хатовна, мин сезгә зур сәлам җибәрәм. Бу рус теле укытучысы инде. Мен аны шундый яратам һәм гомумән рус теле әдәбиятын беләмдер дип уйлый идем гомер буе. Һәм менә бу татарча журналлар чыгара. Онытылган ахыры. Ярый, инглиз теле булачак, анда оятка каласыңмы? Юк, инглиз теле булмаячак. Зилә 3нче сыйныфның рус теленнән бирелгән биремендә 3 сүзне тикшереп карады. Ләкин аны дөрес тикшереп чыгара алмады. Әйдәгез Галиянең җавапларын карыйк. Так, кызым, синеке Березинка. Ага. Анда тамыр берез. Кызым, у тебя все правильно. Һәм тагын мин яздым нәрсә алар однокоренные слова. Это однокоренные слова. Күрсәтегез вам, как это должно быть. Пусть хоть раз. Күрсәтегез, пожалуйста, Аңлатам. Мин өйрәнәм, дәвам итсә, менә мәктәпкә кергәч. Менә бу нәрсә бу? Суффикс. Оник, оник суффикс. Әйбер дә? Әйе. Окончание. К була, анда бит әйберләр генә була да?
Оф. Тырнағын аша. Оф тоже бит монда суффикс ана, тоже дөрес түгел. Оф суффикс дөрес. Монда не дөрес иде. Дөрес. Мин бар дөрес түгел. Әйтмәйбез мен. Гадәт мин ярый бу саклап калдырам үземне. Рәхмәт. Шуны да белмисез Зилә апа. Эш сиңа шалтыратырмын, я дәрес хәзерлисе булса. Рәхмәт Вали. Телефонны саклап калдырам. Üçüncü sınıf neticeleri boyunca Slovatikslar Sabantuylар komandasına 1 bal verilib. Endi Zile Sema bu iştirakda 1 bal da verilmeydi. Bizning umumiy ise 4'ye 3. Bitkәнбез. Менә шундый Я булган. үзе инде бу кызын. Тегендә дә, монда да һич кенә дә тотып булмый. Шулай да без дәвам итәбез. 4-нче сыйныф математика. Һәм безнең чираттагы катнашучыларыбыз Эмилия һәм Аделина. Кызлар исәнмесез, узыгыз. Исәнсез. Исәнмесез, утырыгыз менә монда. Сәлам. Салаватиклар. Нинди матур словатикслар, шундый матур костюмнардан. Кызлар, нинди костюмнар сезнең? Сөйләп китегез әле үзегез турында. Әйдә, Аделина беренчесе. Безнең костюмнар кенгуру дип атала. Ә син кем? Мин жираф. О, ничек шәп, шундый матур костюмнар. Әлбәттә инде шундый матур костюмнардан, шундый актив, матур балалар катнашкан безнең Салаватикслар проектын карамый мөмкин түгел. Һәм сез дә инде белән күптән таныштык. Ә бүген Салаватикслар нәкъ менә Зилә балалары белән көч сынашачаклар математикада. Кызлар, сезгә менә шушындый бирелде, икегезгә бер бирем. Була инде, яме? Сиңа ярдәм итәсең. Мин хәзер синең яныңа утырам. Алар икәү. Авыз бикәр, әгәр карыйк әле. Кәрзиндә һәркайсының массасы 58 грамм булган 16 йомырка бар. Барлык йомыркаларның масsaсын тап. 5, 8, 12 кадрларны 8900. Булды безнең җавап. Әзер. Йөкләп чыктым. Математика белән хәлләгән Юк, бик начар, бик Мәшә начар. бакчасы сез. Аны миңа Excel сорды. Монда Excel юк, бар тик үзебезгә генә ышанырга кала. Я калса шәп эшләдек без моны. Кызларныкы да әзер булган иде, уйлап карыйбыз. Так. Кызлар, ничек сезнең җавап? Әйдәгез, әйтегез. Ничек эшләдегез? Без 58-дән тапкырладык 16-га. Ага. Килеп чыкты 928. Молодцы, безнеке ничек? Безнең дә шулай. Безнеке дә шулай. Зиләдә бу юлы сынатмады. Тиз генә үзенең мәктәп белемнәрен бер йодрыкка җыйды да җиңде. Столбиком, дуслар, столбиком. Столбиком калькуляторда түгел, телефонда түгел. Димәк, без дәвам итәбез. Безнең гомуми исәп 5-кә 4. Әлегә укучылар командасы алда бара. Һәм безнең Салаватикслар әлегә алда бара. Әфәлин кызлар. 5-нче сыйныф русский язык. Тагын русский язык Зилә. Составы түгелдер. По составу түгел. Бу юлысы миңа калса сиңа якынрак тема. Һәм безнең катнашучыбыз чираттагы Салаватиксыбыз. Салаватиксларда иң шәп, иң булдыра торган өлкән егетебез Булат. Булат, сәлам. Исәнмесез. Исәнмесез. Булат, әйдә утыр. Булат, ничек синең рус теле белән хәлләр? Әйбәт. Әйбәтме? Бишлеләр генә. Гел бишле генә кешегә күрәсеңме? Ә син укытучыга сәлам әйтеп ятасың. Булат, синең шундый матур костюм, син кемсең? Мин пингвин. Пингвин. Зилә, безнең Салават күпергәндә шундый сан чыккан иде. Без дә шундый сон чыгардык, һәм балалар бу юлы инде журнал түгел, әмма чын пингвин төсендә киселгән бик матур журнал уенчык
алдылар һәм ішінде наклейкалар да бар. Һәрбір бит сайын QR код белән кызыклы видео. Һәм аның арты ягында шулай биюче пингвин бар. Әйе, махсус бушлай кушып та йөкләп алсагыз, һәм дә шулай журналга телефонны терәп куйсак, ул пингвинның биегәнен күреп була. Һәм шундый кызык, ул нинди төскә бу икән бала, шундый төстәге пингвин бии. Аңлашыла, әйе. Безнең инде бүген үзебезнең пингвиныбыз бар. Менә Булат безгә кунакка килгән һәм без Булатның рус теленнән белемнәрен тикшереп карыйбыз. Поставьте запятые, объясните свой ответ. Первый луч солнца выглянул из-за тучи и заиграл на макушке высокой сосны. Первый луч солнца выглянул из-за тучи, и макушка сосны заискрилась розовым светом. В небе появилась и засверкала первая вечерняя звездочка. В небе ярко сверкнула первая звездочка, и в окнах домов замелькали огоньки. Мин әзер. Молодец, Булат инде безнең әзер. Әйдә, Булат, карыйк әле. Кайда куярга кирәк монда өтеп? Куда надо поставить запятую, как ты думаешь? Хәзер. В небе появилась и засверкала первая, запятая, вечерняя звездочка. В небе ярко сверкнула первая звездочка, запятая, и в окнах домов замелькали огни. Понятно. Хорошо, давайте пока посмотрим, как у Зили. У меня несколько отличается. Давай. Сейчас прочту. В небе появилась и засверкала первая вечерняя звездочка. Здесь я не стала ставить знаков препинания, потому что в этом случае у нас звездочка подлежащая, а глаголы появились и засверкала относятся к этому слову оба. И следующее предложение. В небе ярко сверкнула первая звездочка, запятая, и в окнах домов замелькали огоньки. Здесь я поставила запятую после звездочка, потому что здесь речь идет о разных вещах. То есть звездочка сверкнула, а подлежащие а огоньки замелькали. Да, правильно. А в первой части упражнения после ключа еще я вижу, да? Да, в первом предложении я не стала ставить запятую, потому что там тоже речь идет о луч выглянул и заиграл, то есть об одном и том же. А во втором предложении я поставила запятую после слова тучи, потому что здесь луч выглянул, а макушка заискрилась. Правильно, да. Зиля абсолютно правильно выполнила задание. Булат, у тебя есть маленькая ошибочка, поэтому по итогам этого раунда шуңа күрә әлеге бирек нәтиҗәләре буенча без Зиләгә 1 балл бирәбез күптән көтелгән. Ә инде Салаватовларга балл бирелми. Нәтиҗәдә безнең гомуми исәп 5-кә 5. Шушының белән безнең уеныбыз тәмам. Һәм уенның гомуми исәбе 5-кә 5. Бүген Салаватовлар командасы Зилә балаларына каршы уйнадылар. Шәп итеп белемнәрен күрсәттеләр. Шулай да бүгенге проектта безнең дуслык җиңде. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук безнең тик тормас, шук, наян, матур, шәп итеп бии һәм җырлый белә торган Салаватовлар командасына да бик зур рәхмәт. Шулай ук Сабантуй журналы проектын алып баручысы, Зу дөнья проектының авторы Галиягә дә бик зур рәхмәт. Зилә апасы, бүген сез нәкъ үзегез эшли торган балалар белән бергә көч сынаштыгыз. Сезгә дә катнашканыгыз өчен рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Салават кызы һәм Сабантуй журналын укыгыз, дуслар. Безнең белән калыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз, пока!